Менә алар Галилея күленең аръягындагы Гәрәсә җиренә килеп туктадылар. Гайса көймәдән төшүгә, кабер мәгарәдән каршына җен кагылган бер кеше килеп чыкты. Ул кеше шунда мәгарәләрдә яшәп, аны һичбер кем, хәтта чылбыр белән дә бәйләп куя алмаган. Күп тапкырлар аяк-кулларын чылбыр белән бәйләсәләр дә, ул барыбер чылбырны өзгән, богауларны ваткан һәм берәү дә аны җиңә алмаган. Ул шулай көне-төне бер туктаусыз кычкырып һәм үзен-үзе ташлар бәреп кыйнап, каберләр арасында, тауларда йөри иде. Гайсәне ул ерактан ук күреп алды һәм йөгереп килеп аягына егылды да каты итеп кычкырып җибәрде. Аллаһы Тәгалә углы Гайса, сиңа миннән ни кирәк? Аллаһы хакына ялварып сорыйм, газаплама мине. Чөнки Гайса әлеге кешенең эченә оялаган җингә явыз рух, бу адәмнән чыгып кит дип боерган иде. Исемең ничек синең дип сорады Гайса җеннән. Без бик күптер, шуңа күрә минем исемем Гаскәр дип җавап бирде теге. Һәм явыз рухлар Гайсадан үзләрен бу җирдән куып җибәрмәүен үтенделәр. Якында гына тау битендә шактый зур дуңгыз көтү утлап йөри иде. Безне әнә теге дуңгызлар янына җибәр. Шулар эченә керикче дип ялварып сорады Гайсадан явыз рухлар. Гайса рөхсәт итүгә, явыз рухлар теге кешедән чыгып, дуңгызлар эченә керделәр. Һәм 2000 баш дуңгыздан торган көтү шундук текә ярдан күлгә ташланды да батып үлде. Көтүчеләр качып китеп, бу хакта шәһәрдә һәм аның тирәсендәге авылларда сөйләп йөрделәр. Анда яшәүчеләр ни булганын карарга дип Гайса янына килделәр. Эченә җиннәр өйрө кереп уялаган кешенең киенгән һәм акылына килгән хәлдә утыруын күреп, куркып калдылар. Әлеге вакыйганың шаһитлары җин кагылган кеше белән, дуңгызлар белән ни булганын сөйләп бирделәр. Шуннан соң алар Гайсаның бу яклардан китүен үтенә башладылар. Гайса көймәгә утырган чакта җиннән котылган теге кеше аның белән китәргә рөхсәт сорады. Әмма Гайса риза булмады. Бар, өеңә кайтып, Раббының сиңа нинди мәрхәмәт күрсәтүен һәм синең өчен нәрсә эшләвен туганнарыңа сөйлә диде. Теге кеше китеп, үзе өчен Гайсаның нәрсә эшләве турында 10 калада сөйләп йөрде. Аның сүзләрен һәр кем таң калып тыңлады. Гайса көймәдә яна күлнең аръягына чыккач, яр буенда аның янына тагын бик күп халык җыелды. Гыйбадәтханә башлыкларының Яһир исемлесе Гайсаны күрүгә аягына килеп егылды һәм кызым үлем хәлендә ята. Килеп кулларың белән аңа рынсаң, ул саугыр һәм яшәр иде дип ялварырга тотынды. Гайса аның белән китеп барды. Алар артыннан Гайсаны һәр яктан кысырыклап бик күп халык иярде. Арада 12 ел дәвамында кан килүдән газапланган бер хатын да бар иде. Ул бик күп табибларда дәваланган, бөтен байлыгын сарыф итсә дә файдасын күрмәгән, киресенчә, аның хәле начарлана гына барган. Гайса хакында ишеткәннән соң, аның киеменә генә кагылсам да савыгыр идем дип уйлап, әлеге хатын халык арасында арттан килеп Гайсаның киеменә кагылды һәм кан килү шундук туктап, хатын үзенең тулысынча савыгуын тойды. Гайса исә үзеннән көч киткәнне тоеп, артына борылды да халыктан «Минем киемемә кем кагылды?» дип сорады. Халыкның ничек кысыраклавын күрә торып, син ни өчен кем кагылды дип сорыйсың, диде аңа шәкертләре. Әмма ул үзенә арынган кешене күзләре белән эзли бирде. Куркуыннан калтырап төшкән хатын үзенең сихәтләнүен аңлап халык арасыннан чыкты һәм Гайса алдына егылып дөресен сөйләп бирде. Кызым, сине ышануың савыктырды. Имин йөр һәм
Сәламәт бул, диде аңа Гайса. Гайса шулай дип сөйләп торган арада, гыйбадәтхана башлыгының өеннән килеп башлыкка «Кызың вафат, остазны ник борчып торырга» дип әйттеләр. Әмма Гайса аларның сүзләрен игътибарга алмыйча, башлык булган кешегә «Курыкма, тик ышан гына» диде. Петер, Якуб һәм Якубның бер туган кардәше Яхьядан башка Гайса һич кемгә үзе белән барырга рөхсәт итмәде. Башлыкның өе янына килгәч, Гайса ыгы-зыгы килеп йөрүчеләрне һәм такмаклый үкереп елаучыларны күрде. «Нигә сез ыгы-зыгы киләсез, нигә елыйсыз? Бала үлмәгән, йоклый гына ул», диде Гайса өйгә кергәч. Аңардан көләргә тотындылар, әмма ул аларны куып чыгарды да кызның ата-анасын, үзенең юлдашларын алып, кыз яткан бүлмәгә керде. Баланың кулыннан тотып, Гайса аңа «Талита кум, кызым, сиңа әйтәм, тор», диде. Кыз бала шундук аягына торып басты һәм йөреп китте. Аңа 12 яшь иде. Шушы хәлне күрүчеләр хайран калдылар. Гайса исә аларны бу хакта һич кем белергә тиеш түгел дип кисәтте, ә кыз баланы ашатырга кушты.